Алдагы кытлау сәламен без Түбән Новгород шәһәренә юллыйбыз. Әле кичә генә 21 июль көнне үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Галкина Әлфия Рафик кызы каршылаган. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны 2 тума апа сеңелләре Шабакаевлар, Клейменова һәм Давыдовлар гаиләләре ихластан котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 50 ел элек Татар Кынады авылында безнең өчен бик кадерле булган якын кыз кардәшебез якты дөньяга аваз салган. Язмыш һәр кешенеке төрле-төрле. Ә менә кыз кешеләрнең кошлар язмышы диләр. Шуңа да туган җиреннән ераграк яшәп килә бүген безнең кадерлебез. Сөекле тормыш иптәше Алик белән 2 татлы балалары, уллары Илнур һәм Васяны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде килене Альбина бүләк иткән балдан татлы оныгы Тамиран өчен ул бик сөекле әбекәй буларак та яши. Мерзия апабыз баласына карап суклана да, безнең сыман горурлана да торгандыр. Әлфия ул үз бәхетен үз кулы һәм тырышлыгы белән чигүче. Эшендә ул бик хөрмәт ителгән белгеч һәм хезмәттәш. Безгә килгәндә гомердә дә туганлыкны онытмый торган кардәш тә әле ул. Сөекле без, рөхсәт ит сине ихластан алтын юбилеен белән котлап китергән. 50 яшь ул гомереңнең уртасына җитү дигән сүз. Димәк, син яңа үрләргә менәргә омтылыр өчен үзеңдә яңа көчләр табачаксың. Бар хыялларың чынга ашсын. Безгә карата йомшак булган күңелең, йөрәгең мәңге сызлау, әрнүләр тоймый яшасын. Һәрберебез өчен өзелеп торучы якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз кешебез. Алдагы көннәрендә дә тигезлектә, гаилә җылысын саклап, якыннарыңа олы таяныч, зирәк, акыллы киңәшчебез булып яшәргә язсын. 50-гә җиткән чагыңда атла ныграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, җиттем 50-гә диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп. Белеп тор син, якыннарың яши сине хөрмәтләп, туганнарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөючән, тормыш җанлы хатыннар. Безнең сеңлебез алтын дип бар якыннар кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Әлфия Рафиковна, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Барган тормышымның сез бизәге якын туганнар. Салкын җилдә ялгыз калдырмыйча ярдәм кулы суза торганнар. Араларны өзмик туганнар, күрешмичә йөргән көннәр бар. Белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар. Араларны өзмик туганнар, күрешмичә йөргән көннәр бар. Хәл белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар. Йөрәкләрне ачып сөйләшик, шатлыкларны бергә бүлешик. Кайгыда да, шатлыкта да янда, ярый син бар туган диешик. Араларны өзмик туганнар, күрешмичә йөргән көннәр бар. Белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар.
әнкәй биләгән, тату булсыннар дип теләгән. Оҗмах ишекләрен ачар микән, туган кадерләрен белмәгән. Араларны үзмик туганнар, күрешмичә йөргән көннәр бар. Хәл белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар. Араларны үзмик туганнар, күрешмичә йөргән көннәр бар. Хәл белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар. Хәл белешеп яшик ярдәмләшеп, ялгыз бәхет тапкан көннәр бар. Ялгыз бәхет тапкан көннәр